Актаныш районында иң яхшы зоотехникларны, ветеринария табибларын, машина белән сыер саву операторларын, лаборантларны һәм ясалма орлыкландыру технологларын ачыкладылар. Быелгы конкурс 44 нче тапкыр Алга хуҗалыгында Чуракай авылы җәйләвендә оештырылды. Пандемия сәбәпле, быелгы конкурс көзгә күчерелгән иде. Сыер саву аппаратларын тизлеккә сүтеп җыйган савымчыларның кулларына күз иярми, шулкадәр остарып беткәннәр. Теоретик белемнәрен дә күрсәттеләр. Аппаратны сыер савуга әзерләү, дөрес саву, сөтнең чисталыгы һәм майлылыгы баллар белән бәяләнде. Иң көчле зоотехник кем микән? Аны күрәсе килә. Иң көчле ветврач кем микән? Аны күрәсе килә. Аннан соң бәләкәй ветврачлар арасында күрәсе килә. Осеменаторлар инде алар күрсәтергә тиеш. Алга хуҗалыгы савымчысы Валентина Андрьянова абсолют җиңүче булып танылды. Сыер савуда стажы бер ел гына булуга карамастан, өлкән апаларын да уздырды. Бәйгедә катнашучыларны барлаганнан соң, авыл хуҗалыгына яшьләр килми дияргә тел әйләнми. Яшь савымчыларны ачыклау максатыннан, 35 яшькә кадәргеләр аерым хөрмәтләнде. Беренче урында, Чишмә агрофирмасыннан Альбина Дәүләтова. Икенче ел катнашам шушы ярышта. Ярышлар бик кызу барды. Җиңел түгел инде ярышта, бик авыр булды. Районда мал табибләренә кытлык. Үз эшенең барлык нечкәлекләрен белеп башкаручы белгечләр җитешми. Таң хуҗалыгында баш табибны Башкортстаннан эзләп тапканнар. Илдар Таһиров зоотехниклар арасында җиңүче булды. Хәзерге чорда элеккеге эшләүгә караганда үзгәрешләр күп инде. Хәзер технология заманы да керә инде. Ниләр, и даруларның исемнәре дә үзгәрә, файдалары да икенчерәк дигәндәй. Ну, шул яшьләр белән бергә торып калмаенчарак эшләргә тырышабыз инде. Районның баш ветеринария табибе Фиргать Абдрахманов зоотехник табибләр алдына куйган төп бурыч, лейкозы сыерларны бетерү. Районда безнең бер олы вопрос булып тора инде ул лейкоз чире балалар арасында. Менә шул чирне малларны аерып, яңа баштан бозаулардан үстереп, яңа малларны кертергә кирәк. Бәйге җиңүчеләрен район башлыгы Энгель Фәттахов котлады, теләкчеләргә хезмәтләре өчен рәхмәт белдерде. Киләчәктә дә бергә матур итеп сезнең белән эшләргә язсын. Алдагы елда җылы җәй айларында тагы да зуррак масштабта бу ярышларны сезнең белән үткәрергә язсын. Фарис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Актаныш районы мәгълүмат үзәге ярдәмендә әзерләнде.